Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, сез көн темасы тапшыруын карыйсыз. Бүген аны мин Гөлия Нигъмәтуллина алып барам. Безнең студияда кунакта Түбән Кама районының Татар авыллары тарихын өйрәнү җәмгыяте рәисе Айдар Хәмзин. Хәерле кичләр. Хәерле кич, Гөлия, хәерле кич. Айдар абый, белгәнебезчә, сез Ташлык авылыннан. Ташлык авылы бик күп танылган шәхесләрне бирә. Шулай бит. Шулар арасында Татарстанның халык шагыйре, җәмәгать эшлеклесе Разил Вәлиев, сезнең абыегыз, юморист, мәзәкче, артист Алмаз Хәмзин исемлекне озак дәвам итәргә була. Шулай бит. Менә әлеге исемлектә сезнең урында бар, чөнки сез Ташлык авылын өйрәнгән тарихчы дип әйтергә була. Шулай бит. Ничек менә сез шулай тарихны өйрәнүгә кызыксыну сездә ничек уянды? Иң беренче менә танылган кешеләр күп дигәч, шушы араларда гына мин Ташлык авылының танылган кешеләрен үзем буклет итеп чыгардым. Анда 70-тән артык кеше җыелды. Бу инде безнең Ташлык өчен зур шәхесләр. Алар бик күп икән. Әле өйрәнүләр дәвам итәбез, әле тагы да булыр дигән менә исәптә торабыз. Инде менә тарихка ничек килеп кергән дигәндә, ул яшьтән үк кызыксынадыр мин. Мәктәптә укыганда элек бит китапларны сатып алышлай, дәреслекләрне. Иң беренче кулга тарих китабы килеп керсә, мин инде аны каникул вакытында укып бетерәдер. Аннары мин аны кабат кулыма тотмыйдыр, шул җәй көне укыганнарны дәрес вакытында сөйләп, тарихтан гомумән гел бишлегенә булды минем. 4 алганым булмады. Ул менә шуннан килә инде. Аннан 7нче сыйныфта укыганда мин үзебезнең нәсел шәҗәрәсен төзедем. Минем 90 яшьлек Мәликә бейем бар иде. Аның янына кирип менә кичләрен нәсел турында сорыйдыр менә безнең бабайлар ничек булган. Шуңа күрә очраклар гына түгел, сез Түбән Кама районының Татар авыллары җәмгыяте, Татар авыллары тарихын өйрәнү җәмгыяте рәисе, шулай бит? Менә бу җәмгыять кайчан оешты һәм нинди максаттан оешты? 3нче ел сентябрь айында оешты. Ничегрәк мондый фикер барлыкка килә. Бу фикер инде Татар Конгрессының Түбән Кама бүлекчәсе җитәкчесе Рөстәм Ганиев белән хәвәскәр тарихчы Мансур Ганиевкә килә. Алар Казанда зур гына бер чарада катнашалар. Анда һәрбер районнар үзләренең тарихларын чагылдырган китапларны күргәзмәгә куялар. Безнең Түбән Кама районының бик ярлы була күргәзмәсе. Күрсәтерлек китаплар булмый. Алар моны көтмәгәннәр дә инде. Безнең чыннан да чыгарылган китаплар бар, авылларга башланган. Менә Каенлы, Ташлык, Үчкә авыллары, тагын бер ничә авылның бар име. Кызыл Шапшак, юк, ул Кызыл Шапшак соңрак чыкты бит инде. Алар бар, әмма алар аны эзләп бармаганнар. Менә шунда аларга зәрәк ят булып киткән инде. Шуннан алар икесе менә уйлап Түбән Кама татар авыллары тарихын өйрәнү җәмгыятен төзергә дигән фикергә киләләр. Һәм әнә Мансур аганың тәкъдиме белән мине рәис итеп куйдылар. 3 ел узып киткән, нинди эшләр башкарылды? Бәлкем китап чыгару турында хыялланасыздыр. Җәмгыятьтә катнашучылар, аның әгъзалары бүгенге көндә 4 китап чыгардылар инде. Берсе менә минеке булса, икенчесе Мансур аганың үзенең авылы Абдул Салман Мурзалар авылы, аның турында чыгарды. Виктор Борисович Шадрин, мәгълүм шәхес, Кулучы авылы турында чыгарды. Аннары Фирая Муратова, Нарат Асты дигән авыллар турында чыгарды. Кызганычка каршы, алар чит район авыллары булса да, безнең менә шушы җәмгыятьтә булу киләчәктә зур өмет уята. Без аларны менә кирәкле юнәлештә куллана алырбыз дип уйлыйм. Бәлкем киләчәктә бер уртак китап турында да уйлыйсыздыр. Менә бу соңгы елны, шушы елның җәендә безнең Түбән Кама районы тарихын язу турында фикер барлыкка килде. Аны мин үзем тәкъдим иттем, хуплап каршы алдылар. Менә хәзер инде без мәдәният оешмасы белән бергә, Гүзәл Мөхәррәмовна белән бергә менә шушы китапны бастыру турында хыялланабыз. Хыялланабыз гына түгел, без инде эшкә керештек. Шушы максатта менә район күләмендә без киң җәмәгатьчелекне менә
үзебезгә җәлеп итү максатыннан берничә конкурста уйлап чыгардык. Мәсәлән, хәзер аның нигезләмәсе әзерләнә, Түбән Кама районының танылган кешеләре турында һәм Түбән Кама авылының авыллары тарихы турында без менә конкурс игълан итеп, якын арада менә шул нигезләмәсе эшләнеп беткәч, без аны халыкка игълан итәрбез. Бу конкурска бөтен Түбән Кама районы кешеләре катнаша ала. Укучылардан башлап, олы яшьтәге безнең пенсионерлар да катнаша ала. Без инде аны игълан итәрбез, бергәләп, тарихны бергәләп язарбыз. Чөнки халык белән бергә ул китап бик кыйммәтле булачак, саллы булачак. Менә шуңа өмет ителгән максат бу. Аннары безнең оешма тагын нәрсәләр эшләр дигәндә, без инде 2 ел мәктәп балалары арасында мәгариф идарәсе белән берлектә шушы авыллар тарихына багышланган конкурс оештырдык. Быел менә 3-сенә әзерләнәбез. Ул 3-4 номинациядән торыр. Анда бик матур гына, саллы гына бүләкләр буладыр. Укучылар бик теләп катнашалар. Аның әһәмияте дә бик зур балалар өчен, менә тарихны өйрәнү өчен бик зур дип. Айдар абый, сез үзегез һөнәрегез буенча кем? Һөнәрем буенча мин энергетик, инженер, конструктор. 4 ел мин совхозда баш энергетик булып эшләдем. Аннары Шәңгәлче авылы советін, ул вакытта башлык дип аталар, ул администрация башлыгы Шәңгәлче авылының, анда эшләдем. Аннан соң үз эшемне ачып җибәреп, мин проектлар эшлим. Шушы электр өлкәсендәге проектлар. Бик гаҗәп, әймәгез, төгәл фәннәрне тәмамлаган кеше инде иҗат юлына кереп китүе. Һәм бу очраклы түгелдер, чөнки сезнең абыегыз Алмаз Хәмзин артист булып киткән бит инде, шулай бит. Алмаз абый белән сез ошашканмы, юкмы? Ул артист, сез гел күләгәдә калырга телисез, үтә тыйнак, шулай бит. Нинди сыйфатларыгыз охшаш сезнең? Нәрсәләр турында фикер алышасыз очрашкач? Шурашкаш кына түгел, телефоннан да сүзләр бетбибез. Менә шушы китаплар язу буенча, аның белән киңәшеп алам. Менә шушындыйрак теманы кертсәм, мондыйракны кертсәм, ничә ул һәрвакыт коплап, тирәне әйтеп җибәрә, чөнки аның тормыш тәҗрибәсе дә күбрәк, аңлатыбрак җибәрә. Аннан менә ул культура өлкәсенә, мәдәният өлкәсенә кереп киткән. Мин монда дип. Мин үзем дә заманында район концертларын алып барган кеше. Түбән Кама район үзешчәннәре концертын без Кама аланында да куйдык, монда техника йортында да куйдык. Менә берләшеп үзешчәннәрне йөрткән кеше мин. Концертларны менә оештырып, үзем сценарий язып, ул сценарийда үзем катнашып, концертны алып барып. Аннары туйлар белән бик озак шөгыльләндем мин. Мин алып барган туйлар саны гына, ул вакыт күбрәк инде буш кайды, ул вакытта 100дән артык. Үзем кияү җегет, үзем фотограф, үзем музыка куючы. Менә бөтенесендә бер кеше алып бара торган, менә шундый ни. Мин иҗат, мин әзрәк кенә әзмәз генә булса да шигырьләр язам. Менә Саман туйларга, бәйрәмнәргә, авыл бәйрәмнәренә сценарийлар язам. Аны ише бүгенге көндә дә аларны ташлаган юк. Айдар абый, белгәнебезчә, менә шушы көннәрдә сезнең Ташлык авылының сугыш елларын колачлаган өр-яңа китабыгыз дөнья күрде. Пандемия аркасында әле ул хакта күп кешеләр ишетмәгәндер дә. Менә мин шәхсән үземнең ишеткәнем бар, шушы китап белән танышучылар арасында үзләренең әби-бабайлары турында белмәгән мәгълүматларны да ишеткәннәр. Шулай бит, бабайлары кайда хезмәт иткән, нинди маҗараларга юлыкканнар, нинди яхшылыклар эшләгәннәр, шулай бит, менә рәхмәт сүзләр ишеткән бар. Сез каян белдегез аларны? Ничек менә шулай? Шулай менә изләнүсез генә китап язып булмый бит. Бик күп изләнергә, бик күп сораштырырга, авылдашлардан сораштырасың. Менә бу абый ничегрәк иде, сугышка кадәр, сугыш вакытында кайчанрак китте, кайттымы, юкмы, әлбәттә аны күбесен белмидер икән без. Аннан интернет ресурсларына бик ярдәм итә. Ниләр память солдаты, подвиг народы, кебегеме Кремник, солдаты.ру, ОБД мемориал, ниләр сайтлары аша бик күп мәгълүмат табырга була. Анда менә солдатларның
кайда алынган, кайсы хәрби хезмәт частьта булган, аларны белергә була. Наградной лист бар. Наградной листларда аларның батырлыклары сурәтләнә. Менә без татарлар булгач эзләве бераз авыррак. Чөнки татар исемнәрен рус теленә күчерә башлагач, әллә нинди ят исемнәр кыскартылган була, хәрефләр үзгәргән була. Менә шуңа күрә бик күпләр үзләренең туганнарын эзләп таба алмыйлар. Инде мин хәрефләп фамилияларны булай да итеп карыйм, икенче атасыныкында, бабасыныкында куеп карый, бик күп кешеләр табылды. Менә сез дөрес әйтәсез, бик күпләр рәхмәт әйтте. Чыннан да менә бабабыз турында бер нәрсә дә белмәгәнбез икән. Әтиебез турында бер нәрсә дә белмәбез икән. Анда телефоннан да язып җибәрәләр. Рәхмәт сүзләре. Берсе язып җибәргән, 18нче биткә җиттем, без гел томана булып яшәгәнбез икән дигән. Бер нәрсә дә белмәгәнбез икән сугыш турында. Менә ул язмаларны мин үзем дә саклыйм. Айдар абый, бу сезнең беренче китабыгыз. Менә шулай көн сайын казынып өйрәнү буенча күп кенә материалларыгыз да җыелгандыр. Шулай бит, яңа китапларда җыелгандыр. Кемнәр сезгә ярдәм итә, яисә үзегез нәшр итәсезме? Ярдәм итүчеләр күп инде алар. Кайсы рухи яктан ярдәм итә, кайсы матди яктан ярдәм итә. Менә китап чыгарырга килгәндә инде бу бик кыйммәтле эш. Бу менә безнең яхшы глянцевый кагазда, меломный кагазда чыкты, фотографиялар анда яхшы күренә. Шуңа күрә кыйбат була, ярдәм итүчеләрне менә берничәсен әйтеп китәс килә. Иң беренче менә шушы китапны чыгарырга килгәндә авылдашыбыз безнең Раиф ага Әхмәдиев әйдәге авыл белән җыешык диде. Шундый идея бирде. Авылдашлардан гына 100 меңнән артык сум акча җыелды. Авылдашлар һәм Раиф абый үзенең генә саллы энни суммасын кертте. Идел пресс үзе зур гына ташланбыз безгә ясады. Шушындай кирәкле китап икәнен белгәч, хәзер аның бу китап кистәсендә тора икән, кергән кешеләр миңа әйтәләр. Мин горурланып та куям. Бик үрнәк күренеш чынлап та. Айдар абый, бүген менә телевизор караучылар безнең әңгәмәне тыңлаганнан соң, бәлки күпләрдә кызыксыну уятырдыр. Менә мин дә бит әле үземнең авылым турында күпмедер күләмдә беләм. Кая мөрәҗәгать итәргә, сезнең белән ничек элемтәгә чыгарга, менә җәмгыять белән? Хөрмәтле менә Түбән Кама районы халкы, безнең күп кенә авылларга тарихлар язылган, әмма аларның борынгы заманнары тасвирланмаган. Шуңа күрә бу өлкәдә менә без башлап җибәрдек инде. Уфа архивлары белән элемтәдә торабыз, Мәскәү архивлары белән мөрәҗәгать итегез үземә, ярдәм итәм. Анда архивта ревизия сказкаларымы, Ландрат китапларымы, переписная, пищая книга дигәннәр бар. Алар белән ярдәм итәргә була. Менә метрика кагазларын кайтартырга була. Русларга булса инде церковные записи, аларны кайтартырга була. Менә безнең оешма соңгы вакытта шулар белән шөгыльләнә. Әмма дә ләкин кыенлыклар да бар. Безнең менә тел белгечләре җитми. Гарәп графикасы нигезендә язылган элекке язуларны менә тәрҗемә итүчеләр юк. Метрикаларны кайтартабыз, тәрҗемә аны бит бик үзенчәлекле ул татар имласы. Аның язмасында сузык авазлар юк. Менә ул сузык авазлар булмау, гарәп алфавитын белгән кешеләр дә укый алмый аны булай гына. Шуңа күрә монда берничә кеше бар, аларга мөрәҗәгать итәбез, но аларның да бик тыгыз булу сәбәпле эшләре, алар һәрвакыт бу эшне алына алмый. Белгечләр дә димәк кирәк әле. Белгечләр беренче чиратта, иң беренче чиратта шулар кирәк. Түбән Камалар белән бергәләп, Түбән Кама районы тарихын яктыртырбыз дигән теләктә калабыз, шулай бит. Сезнең белән озак аралашырга, әңгәмә корырга мөмкин, ләкин безнең вакыт шикләнгән. Безнең студияга килүегез һәм безнең белән аралашуыгыз өчен бик зур рәхмәт. Һәм сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашып калагыз. Рәхмәт. Сау булыгыз. Мин исегезгә төшерәм, сез көн темасы тапшыруын карадыгыз. Бүген безнең студияда кунакта Түбән Кама районының татар авыллары тарихын өйрәнү җәмгыяте рәисе Айдар Хәмзин булды. Киләсе очрашуларга кадәр